Алдагы кытлау хатыбыз Кабат югары Терешка авылына юллана. Бүген үзенең матур туган көнен, яшьлек таңында килгән юбилеен Мустафин Раил Радикович каршылый. 30 яшьлек юбилее белән аны ихластан әбисе Камиля Софиулловна, әнисе Фәрида Фәйзрахмановна, әтисе Радик Сабирович, яраткан хатыны Гөлнара, улы Салават, энесе Рәшид, кайнатасы Шәвкәт Шамилевич, кайнанасы Нурия Мунировна, кайнагасы Илмир һәм югары Терешка, Урта Терешка, Новоспасск, Димитровград, Сызрань шәһәрләреннән барча туганнары да кытлыйлар. Булса да була инде бит, шул кадәр нык авыл җанлы, туган ягына гашык булган ватанпәрвәр кешеләр. Безнең якын кешебез нәкъ шундыйларның берсе. Туган авылында җирдә эшләп, яшь булуына карамастан фермерлык хуҗалыгы булдырып, инде үзе дә гаилә башлыгы буларак та бик матур яшәп килә. Бүген сөекле оныгыма, яраткан улыбызга, иң кадерле тормыш иптәшемә, Газизәткәемә, абыема 30 яшь тула. Раил безнең чын мәгънәсендә табигать кочагында үскән иҗат кешесе. Ул матур итеп җырлый да, эштән дә курыкмыйча эшли. Гомердә дә уфтанып, авырсынып, зарланып йөргәне юк аның. Киресенчә, бар авырлыктан да чыгып була дигән фикер белән яши ул. 30 яшендә инде күпкә ирешеп, алдында бик олы максатлар куя. Һәм бүген юбилей көнендә без аңа аларга ирешергә телибез. Гел алда бар яктан да бул. Бел, синең белән бергә һәр вакыт атлар өчен якыннарың бар. Саулыгың какшамасын, бәхетең бар артсын. Без сине бик яратабыз. 30 әле зур яшь түгел, башы гына гомернең. Ләкин бик кытлыйсың килә туган көнен иремнең. Уйнап башланган мәхәббәт шып-шынга әверелде. Таңга кадәр йолдыз санап, әле озак йөрелде. Озак еллар башкаларга бирмичә саклап йөртте. Шөкер Алла, безгә дә ул гаилә корыр чак җитте. Салават улыбыз тугач ул әйтерсең канатланды. Әти кеше булуына шул кадәрле шатланды. Хезмәтен белеп башкара, бар җирендә җиткерә. Аның эшеннән бер кеше зарланмаслык иттерә. Бер-беребезне ташламадык төрле вакыт булса да. Тормыш бабай киртәләрне куеп торса да. Терәгең барлыгын белгәч, давыллар да шигенә. Кара болытлар чыкмасын гаилә безнең күгенә. Тормышның тик башы гына, яшисе алда әле. Гомерләрнең куанышып алга барырлык мәле. Балабызның иң матур, сөеп туймаслык чагы. Сүрелмәсен, дирләп янсын безнең гаилә учагы. Әти-әни, дусларыбыз, туганнар гел янәшә. Әтиебез безнең белән әле бик озак яшә. Бер-беребезне аңлап, санлап, яклап һәм саклап яшик. Бик авыр минутларда да хөрмәт белән эндәшик. Синең ышыгыңда булу безгә Раил бик рәхәт. Синең белән очраштырган Ходаема мең рәхмәт. Кадерле Раил, матур яшьлек юбилеегыз кытлы булсын. Якыннарыгызның мәхәббәте алдагы җырда да чагылыр дип өметләнәбез. Tapmay, tallarga uya kırmay, мәхәббәт улы кабынырга, рөхсәтә сорап тормай. Йөрәгемә син үзең килеп кердең, көннәремне сөю назына төрдең. Йөрәгемә син үзең килеп кердең, көннәремне сөю назына төрдең. Каян таптың
үзеңә тиң булганны. Әллә каян сизә